Азнакай телевидениесе үз эшен башлап җибәрде. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мен Илмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бөтен Россия йөкле хатын-кызлар көне уңаеннан районда күп төрле чаралар үткәрелә. Зур сугышның кечкенә геройлары. Азнакайда герой-пионерларны искә алдылар. Санитар чистарту 2 айлык акчаларында өмәләр уза. Муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасының волейбол ярышларында республиканың төрле шәһәрләреннән килгән уенчылар катнашты. Хәзер бу һәм башка хәбәрләр хакында тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Россиядә армия хезмәтенә язгы чакыру башланды. Бу уңайдан Азнакайда чакырылыш комиссиясе эшен башлап җибәрде. Аның составында хәрби комиссариат, мәгариф идарәсе, хокук саклау органнары, сәламәтлек саклау органнары вәкилләре булды. Белгәнебезчә, илебездә елга 2 тапкыр 7 октябрьдә һәм 7 апрель көннәрендә бөтен Россия йөкле хатын-кызлар көне билгеләп үтелә. Ни өчен 2 тапкыр? Чөнки йөклелек 9 ай дәвам итә. Һәрбер булачак әни кеше бу бәйрәмне тантана итә алсын өчен. Азнакайда бу бәйрәм уңаеннан ай дәвамында күп төрле чаралар уздырыла. Аның чираттагысы шәһәрнең мәдәни үзәгендә үткәрелде. Бәхет йөрәк астында дип исемләнгән чараны оештыручылар район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре. Максаты җәмгыятьтә ана һәм балаларга сакчыл мөнәсәбәт формалаштыру хисабына балалар туу санын арттыруга ярдәм итү. Бәби көтүче хатын-кызларны районның хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Эльвира Галиева һәм мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова сәламләп, изге теләкләрен җиткерделәр. Районда алып барылган чараларны билгеләп уздылар. Bu чара инде район хатын-кызлар оешмасы тарафыннан инде ел дәвамында алып барыла. Ул безнең инде балалар бакчаларында да, мәдәният учреждениеларында да, яшьләр үзәге, шулай ук мәгариф системасы, мәдәният, ЗАГС бүлеге, булар бөтенебез менә бергә булып бердәм шушы эшне алып барабыз. Бүген бассейнда безнең йөзү оештырылган инде тренер белән һәм ул безнең һәр атнада булачак шушы ай 2 көн бер атнасына 2 көн бу айда инде яңадан ул безнең гел бөтенләй калачак ел дәвамында һәрбер хатын-кызга безнең авырлык хатын-кызларыбызга бәбәй көтүчеләргә дибез инде. Мондый чараларны күпләп үткәрү абортларга профилактика булсын диләр оештыручылар. Һәрбер бала үз бәхете белән туа, шуңа ул шушы гаиләләргә бәхетләр алып килсен дип без өметләнеп торабыз. Һәм менә акайтып кына түгел, баланы тәрбияләргә кирәк. Ул балаларны тәрбияләп, аларны кеше итсеннәр, тигез канат булып бергә булып тәрбияләсеннәр дип без өметләнеп торабыз инде аларга теләп. Очрашу барышында балага исем кушу йоласы хакында мәгълүмат җиткерелде. Бишек җырларын башкару, әни һәм бәби шәмнәрен ясау буенча осталык дәресләре үткәрелде. Шулай ук сулыш күнекмәләре дә бирелде. Әлеге чарада бала көтүче 10ннан артык хатын-кыз катнашты. Кайберләре тормыш иптәшләре белән бергәләп килгәннәр иде. Без монда Азнакай районында Сәкәй авылында яшибез. Беренче бала көтәбез инде, кыз бала. Менә 6 ай инде. Булачак әниләргә йөклелек чорын яхшы кичереп, исән-сау балаларын тудырып, аларны лаеклы ул-кызлар итеп үстерү насыйп булсын. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Азнакайда 14 яшен тутырган егет һәм кызларга тантаналы рәвештә паспорт тапшыру гадәте яшәп килә. Аның чираттагысы шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узды. Оештыручылар миграция хезмәте, Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе, яшьләр үзәге һәм алдынгылар хәрәкәте. Тантаналы чарага яшүсмерләр белән бергә аларның әти-әниләре, әби-бабалары да килгән. Без менә 2 кодагый бергә килдек шушындый шатлыклы бәйрәмгә.
Улыбызга киләчәктә исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Инде әти-әнисе тигез канат астында үзләре үстерергә насип булсын, безгә терәк булсын киләчәктә. Яңадан тагын шушы паспортларын алыштырырга насип булсын гомере булып. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева мөрәҗәгать итте. Алда уңышлар теләде. Бу инде һәрбер кешенең тормышында иң мөһим көн. Паспортлы булу, бу бит инде кешенең туу документыннан соң икенче шундый важный мөһим документ. Һәрбер бала белән киләләр әниятиләр, әби бабайлар, туганнары, аларның укытучылары. Бүген инде котлыйбыз барысын да шушы вакыйга белән, киләчәктә дә уңышлы булсын, бәхетле булсыннар безнең балалар. Алар безнең киләчәгебез һәм әйтеп китәсем килә, безнең киләчәгебез аларның, балаларыбызның алтын булган кулларында. Балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә иң дулкынландыргыч мизгелләр, тантаналы шартларда мөһим документны тапшыру минутлары булгандыр. Паспортлы булу бездә горурлык хисләре уята, яңа мөмкинлекләр ача диләр яшьләр. Во-первых, это дает то, что ты сам можешь подписывать документы, можешь сам выбирать учреждения и, в принципе, дает много возможностей. Новые события в жизни, взрослею уже, 14 лет, паспорт получается. Алар һәрберсе илебезнең лаеклы гражданнары, чын патриотлары булып үсәрләр дип ышаныйк. Бүген шәһәр һәм район мәктәпләрендә укучы 15 укучы паспортлы булды. Илмира Шәрифуллина, Дилназ Хоснуллина, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Кичә Азнакайда Бөек җиңүнең 80 еллыгына һәм Ватанны саклаучылар елына багышланган Бөек җиңүне каршылап дип исемләнгән муниципаль фестиваль бәйге узды. Анда район һәм шәһәр мәктәпләреннән килгән төркемнәр катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. За жизнь счастливую мою, земной поклон вам, ветераны. Мондый бәйге районда ел сайын уздырыла, бары темалары белән генә аерыла. Быелгысы Бөек җиңүнең 80 еллыгын кулачлый. Фестиваль конкурсының максаты ватанның героик тарихын һәм хәрби данын пропагандалауга, театр сәнгате ярдәмендә аны саклаучылар истәлегенә хөрмәт тәрбияләүгә ярдәм итү. Беркем дә бер нәрсә дә онытылмый. Сәхнә түрендә Бөек Ватан сугышы елларындагы батырлыкларны чагылдырган, сәхнәләштерелгән күренешләр тәкъдим ителә. Бәйгедә барысы 12 коллектив катнаша. Катнашучылар арасында Томатык урта мәктәбенең күңелле сәхнә түгәрәгенә йөрүчеләр дә бар. Аларның җитәкчеләре 50 елга якын хезмәт тәҗрибәсе булган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Халидә Нургалиева. Без бүгенге Бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган конкурска Әмирхан Еникинең бер генә сәгатькә дигән театрын алып килдек. Безнең инде берничә еллар эшли түгәрәгебез, анда 15ләп бала шөгыльләнә. Берничә конкурсларда җиңгәнебез бар. Чебоксарда булган конкурсларда, Казанда булган театр конкурсларында җиңеп, грамоталар, дипломнар алганыбыз бар. Азнакай гимназиясының театриум түгәрәгенә йөрүчеләр Алексей Толстой әсәрен сәхнәләштерде. Без бүген монда килдек театраль постановка тәкъдим итәргә рус характер әсәре буенча. Бу әсәр бик авыр, чөнки ул Бөек Ватан сугышында ничек кешеләр яшәде турында сөйли, мәхәббәт турында, солдатларга гына авыр булмаган кешеләргә дә, аларның әти-әниләренә дә авыр булган. Шуның өчен без бу әсәрне сайладык. Гимназия коллективы быелгы бәйгедә Гран-при иясе булды. Беренче урында Урсай, Шуарабдул, Мәлбагыш авылы коллективлары, икенче урын 6нчы мәктәп Томатык, Урманай мәктәпләренә бирелде. Өченче урынны шәһәрнең 1нче, 3нче мәктәпләре һәм Актүбә бистәсе коллективы яулады. Илмира Шәрифуллина, Шамил Гыйззатуллин, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Шәһәребездә пионериягә багышланган зур сугышның кечкенә геройлары дип исемләнгән чара узды. Бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм Ватанны саклаучылар елы кысаларында узган очрашуны Балалар иҗаты үзәге һәм Мәгариф бүлеге оештырган.
Шәһәрнең балалар иҗаты үзәге залында төрле елларда пионер оешмаларында актив эшчәнлек алып барган ветераннар, мәктәп укучылары, педагоглар җыйналды. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Мин дә чын күңелемнән шушы улы бәйрәмне, патриотик бәйрәмне, иштәлекле бәйрәмне оештырган үзебезнең мәгариф идарасына, үзебезнең кызларыбызга рәхмәтемне әйтәм. Үзебезнең ветераннарыбызга зур рәхмәт әйтәм. Без инде пионерны бер вакытта да онытмыйбыз. Аның туган көне 19 май. Ел сайын без инде менә Ленин бабайның туган көне бу елда Алла бирсә, пионерия туган көнгә улы чаралар тагын да булыр. Әлеге очрашуның максаты ватаныбыз сакчылары, геройлары хакында яшь буынга җиткерү, ди Мәгариф музее җитәкчесе Наилә Шәяхмәтова. Безгә җиңү көнен якын айткан балалар, укучылар, пионерлар турында иде. Бүген без менә шушы 6 Советлар Союзы герое булган пионер геройлар белән бергә бөтен илебезнең балаларының тарихын балаларга күрсәтергә теләдек. Хәзерге буын укучылары, хәзерге буын кешеләре белсеннәр иде, бигрәк тә балалар белсеннәр иде. Менә үзләренең кебек яшьтәге балаларның нинди батырлыклар эшләгән, үзләренең гомерле бәреләре бәрабәренә гомерләрен салганнарын. Кичәгә килгән кунаклар арасында күп еллар мәктәптә тарих фәне укыткан, партоешмада хезмәт куйган, пионерлар хәрәкәтен җитәкләгән Һәндәсә Ганиева да бар. Пионерская организация. Пионер оешмасы, пионер эшләре, алар миңа бик таныш. Мин үз һөнәрем буенча укытучы. Педагогика институтын тәмамладым. Һәм бездә пионер оешмасында практика узу мәҗбүри иде. Мин үз вакытында пионер лагерьларында баш пионер вожатый булып эшләдем. Вожатый в пионер лагерях. Бүген без ул елларга кабат әйләнеп кайткандай булдык. Тарихи үткәнне онытырга ярамый, ди Һәндәсә Ганиева. Пионеров, этих юных пионеров. Кулларына корал тоткан, партизан отрядларында катнашкан һәм катнашып кына калмаган, хәтта каһарманлык күрсәтеп тә, үз вакытында Советлар Союзы геройлары булган яшь пионерларны күрсәттеләр. Алар чын батырлар. Бу безнең тарих һәм бу пионерларның гамәлләре, ватанны саклаучылар. Минем уйлавымча бик яхшы чара һәм ул тирән эз калдырды. Әлбәттә, сугышта балалар йөзе түгел, әмма Бөек Ватан сугышы хакында пионерларның гамәлләре ул ватанны саклау, ул үз җиреңне ярату, бу ватанга мәхәббәт дигән сүз. Есть любовь к своей земле. Это есть любовь к родине. Сәхнә түреннән пионерияның атрибутлары, речевкалары күрсәтелде, батырлык үрнәкләре хакында чыгышлар тәкъдим ителде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Вәлиева, Азнакай телерадиокомпаниясы. Кар астыннан чыккан шүпләрне җыештыру, карларны тарату язгы иң мөһим эшләрдән санала. Районда оешма предприятие хезмәткәрләре әйләнә-тирәне, урамнарны җыештыру өчен язгы өмәләргә чыктылар. Әлеге чаралар республика күләмендә игълан ителгән санитар чистарту 2 айлыгы кысаларында бара. Bizning endi mana 1 apreldan 31 mayga qadar 2 oylik e'lon etildi. Bu endi bizning Aznaqay shahari bo'yicha g'ana tugul, rayon bo'yicha. Bunda endi shahar, Aqto'ba bestasi, avullar, demak, butun rayon bo'yicha, respublika bo'yicha endi mana shu 2 oylik qisalarında biz yig'ishtiramiz endi mana uramlarimizni. Bunda endi yashil zonalar g'ana tugul, mana bordyur qirlarında qarabız, tartabız. O'zimizning parklarni yig'ishtiramiz. Кардан соң шуп күп чыга. Оешма учреждениеләр коллективлары кулларына көрәк, тырма алып, тирә-якны, урамнарны чистартуда үзләреннән өлеш кертә. Шул кадәрле күңелле, шул кадәрле эшләргә дәрт бар. Чистара бөтен дөнья. Менә артан яшелләнеп бара, үләннәр чыга. Минем инде әйтәсем килә, менә шушындай моторлыкны якларга, сакларга кирәк. Яшьләргә бигрәк тә тәмәке төпчекләрен, чүпләрне, менә урыннар куелган. Шул урыннарга урнаштырып китсәләр, артларыннан җыештырсалар, моторлыкны сакласалар, бик әйбәт булыр иде. Язгы җыештыру өмәләрендә җыелган шүпне махсус урыннарга салырга кирәк дип искәртә район җитәкчелеге. Бүгенге көндә менә полигон безнең бушка принимать итә шүпләрне, шу 2 айлык вакытында шуңа күрә инде менә урамнарны җыештыргач, шүпләрне полигонга бушка илтергә була җиңел машиналар белән. Шәһәрнең җәяүлеләр йөри торган Сөембикә урамын җыештыручылар, район советы, хакимият органы вәкилләре, ветераннар.
Алга таба җыештыру өмәләре зиратларда да оештырылачак. Бу изге эшкә халыкның актив катнашуы сорала. Шушы 2 айлык кысаларында зиратларыбызда да менә өмәләр оештырачак без. Шуңа күрә инде барлык азнакайларны менә көтеп калабыз. Менә шушы 2 айлык кысаларында субботникларда катнашсалар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясе. Азнакайда муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасының волейбол ярышлары узды. Анда республиканың 10 шәһәреннән килгән командалар көч сынашты. 2 көн дәвам иткән ярышларны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Ярышларның ачу тантанасы Чатыртау арена спорт комплексында үтте. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде, командаларга уңышлар теләде. Без инде барлык үзебезнең командаларны сәламлыйбыз, аларга уңышлар телибез. Анда инде иң көчле шәһәрләрдән килгән командалар күрә инде җиңәргә, тырышырга, барлык командалар да әзерләнгән. Күрә барысына да уңышлар телибез. Монда инде үзебезнең икенче шәһәрләрдән үзебезнең коллегаларыбыз, без инде бергә матур итеп шушы республикабыз өчен тырышып эшлибез. Иратлар командалары арасында узган ярышлар 2 мәйданда, Чатыртау арена спорт комплексында һәм Азнакай политехника техникумы базасында старт алды. Ярышларда Казан, Лениногорск, Зәй, Әлмәт, Түбән-Кама, Алабуга, Норлат, Ярчаллы, Яшел Үзән, Азнакай шәһәрләре командалары көч сынашты. Барлык катнашучылар да югары әзерлек белән килгән. Һәрберсе спорт дәрте һәм чын команда эшен күрсәтте. Спартакиада ярышлары 2 көн дәвам итте. Нәтиҗәдә Әлмәт командасы җиңү яулады. Казан командасы 2нче урында. Азнакай волейболчылары пьедесталның 3нче баскычында булды. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясе. Узган ял көнендә шәһәребездә яңа кибет ачылды. Иман кибете Азнакайның Ленин урамы 29-нчы адресында урнашкан. В городе Азнакаево открылся новый магазин «Иман» по улице Ленина, дом 29. Это фруктовый рай для экономии денег и здоровый способ обеспечить свою семью качественными и свежими овощами и фруктами. Магазин «Иман» предлагает широкий ассортимент овощей и фруктов, сухофруктов, орехи любых сортов, ягоды, клубнику и арбузы, грибы-шампиньоны, и все это прямые поставки из солнечного восточного Азербайджана по доступным ценам. Также всегда в продаже свежее мясо баранины, ребрышки, стейки, бедро передней и задней части, мясо птицы, куры, тушка, окорочка, крылышки. Весь ассортимент вы можете купить по доступным для вас ценам. Уважаемые жители города Азнакаево, сегодня открылся магазин «Иман». Всех ждем за покупками по адресу Ленина, 29. Магазин «Иман» ждет своих покупателей по адресу город Азнакаево, улица Ленина, дом 29. Игътибарыгызга белдерү җиткерәбез. 10 апрель көнне Азнакай боз сараенда фигуралы шоу буенча күрсәтмә чыгышлар була. 13 апрель көнне чыгарылыш матчы булачак. Боз сараена рәхим итегез. Бүгенгә шулар иде, тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Исән, имин булыгыз.